Айрым бәйрәм бәйләме буларак алдагы кытлауларны Иске Колатка бистәсендә туып үскән хөрмәтле якташыбыз Галия Рязаповна Рафиковага юллыйбыз. Бүген 22 август көнне ул үзенең 55 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны бер туган апасы Гөлҗиһан Рязаповна, тормыш иптәше Фәнис, балалары Римма, Руслан гаиләләре белән котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Тормыш ул бит зур бер спектакль. Рольләрне ни дәрәҗәдә уңышлы башкаруың, тамашаның ахыры ничек тәмамлануы синең үзеңнән, синең тирәдәге кешеләрдән, син тәрбияләгән балалардан тора. Шөкер, безнең әти-әни бик бәхетле кешеләр булып чыктылар. Яратып үстергән балаларының күңелләренә туганлык хисен тирәнтен урнаштырып, бер тума кардәшләремне бүләк иткәннәр. Якын кешем минем, сеңелем һәм апабыз. Юбилеең белән котларга керешер алдыннан мин башлап сиңа барысы өчен дә олы рәхмәт укырга керешер идем. Йөрәккә яра салырлык сүзләр кайчан да әйтмисең. Авырлыкларны тешләреңне кысып, ятларга белдермичә тормыш сөрәсең. Рәхмәт шундый гадел, тырыш, акыллы, сабыр булганың өчен. Кайчан килмиек, җылы каршылап, табын кырып сыйлап, җылы сүзең белән юатып, каршы алып узатып каласың. Матур балаларың, татлы оныкларың өчен сиңа бүген тормыш 2 бишлек куя. Син бу саннарга лаек. Бер ялгыз канат кагып, күп авырлыклар күреп яшисең. Бүген дә синең тормышың һаман көндәлек көрәш сыман, ләкин син бирешмисең, һәм узак кына бирешмәскә дә язсын. Син булганда мин дә ялгыз булмаячакмын. Туган апа-сеңел булып, озак кына шушылай аралашып алда да яшик. Без сине барыбыз да бик яратабыз. Якын кешебезнең туган көне, барыбыз өчен бәйрәм. Чәчәкләр белән бер рәттән китердек теләк бәйләм. Чишмәдәй шыңлый тавышы, карашы кояш төсле. Үзе нечкә күңелле хатын, тик кырыш сыман көчле. Якыныбызның бүген юбилее, бар җир йөзен нурга күмгән көне. Без җыелдык аны тәбрикләргә, җылы теләкләрне җиткерергә. Тормыш мәшәкате биләп алып, онытмыйсың безнең барында. Насыйп итсен туган көннәреңне каршыларга бергә тагында. Синнән дә юк кадерлерәк, ягымлырак кешебез. Олы бәхеткә төренеп, яшәвеңне телибез. Хөрмәтле Галия Рязаповна, юбилей бәйрәмегез мөбарәк булсын. Бергәләп, якыннарыгыз юллаган җырны да тыңларга чакырып калабыз. Әттидән алганысың батырлык, әннидән җыйганысың сабырлык. Тырырсың, уңганысың, һәр яклап булганысың, сиңа карап хәйрәнеп калырлык. Дөньяга нур тулган, дөньяга җыр тулган, туганыбыз безнең син тугаш. Әйтәләр рәхәт дип, яшәве бәхет дип, яннарында синең без булгаш. Сылынмасын безнең аралар, гомер күпме генә үтсә дә, яшә батыр булып, яшә матур булып, яшең ничәләргә җитсә дә. Дөньяга нур тулган, дөньяга җыр тулган, туганыбыз безнең син тугаш. Әйтәләр рәхәт дип, яшәве бәхет дип, яннарында синең без булгаш. Бәйрәмеңне бүген котларга, җыелышып килдек яныңа. Ни генә
bolmasın deyişimiz her vakit biz tuğanlar bulup qalırğa Dünyaga nur tulğan dünyaga jür tulğan tuğanımız bizning sin tuğaş Eydeler rahat dip yaşa ve baxt dip yanlarında sening biz bulğaş Dünyaga nur tulğan dünyaga jür tulğan tuğanımız bizning sin tuğaş Eydeler rahat dip yaşa ve baxt dip yanlarında sening biz bulğaş yanlarında sening biz bulğaş Yaşa ve baxt dip yanlarında sening biz bulğaş Галия Рязаповна якыннарыгыз, абыйыгыз Шамил, тормыш иптәше Наилә, кызлары Зөлфия, Венера гаиләсе белән сезгә юллыйлар. Галиябез турында без бик михрибанлы бала һәм һәммәбез өчен дә җылылык таба алган кыз кардәше дип әйтер идек. Гадел, шул ук вакытта сабыр, тыйнак, бик уңган булган якыныбыз Аллаһы Тәгалә биргән гомер юлын бер тузан бөртеге кадәр кер дә тидермичә матур атлап уза. Аны барыбыз да бик яратабыз. Һәммәбез дә карап тик сокланып яшибез. Арабызда чакрымнар булса да, ул бер кайчан да бездән читләшеп яшәгәне юк. Һәр вакыт барыбызның да хәлен белешеп, мөмкинлеге чыккан сайын кунакларга кайтып, ярдәм итеп яши. Анарга барсаң да ул һәр вакыт шатланып, куанып кына каршы ала. Кадерлебез, рөхсәт ит ихластан сине матур юбилеең белән котларга. 55 ул ярты гасырдан аз гына артык дигән сүз. Син көзгеләргә карап үзеңә инде 55 дип ышанмый да торасыңдыр. Дөрес, әле бик яшь күренәсең. Әмма узган һәр елың ул синең ирешкән нәтиҗәң. Без сиңа тагын шуның кадәр яшәргә телибез. Бар хыял максатларың гасырның икенче яртысында чынга ашсыннар. Әле тагын күп еллар бер-беребез өчен кирәк һәм терәк булып яшәсә идек. Һәр кемнең дә туган көне җирдә бер генә икән. Шул бердән бер көн кешегә ел сайын килә икән. Гомерләр үтә икән ул, үтә дә китә икән. Хатын-кызның гына яше 18дә икән. Синең дә бүген туган көн, 55 тулган көнең. Сыкланып куйсак та ярый, нәк балик булган көнең. Мин алай, булай итәм дип төрле уй иткән көнең. Бу көнең, бу картлыгыңның яшьлеге җиткән көнең. Хөрмәтле Галия Рязаповна, юбилейлы туган көнегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Min sening tuğanın biz tuğanlar bürük nesilden Sina tarta күңел sening bilen жеңіл туған булгач рәхәт яшәргә ярый әле син бар ярый әле мин бар ни хәл туганым дип яшәргә Uzak күрешмәсәк, хәлләр белеш
Birleşmesek yüreğerini bilmeyim işlerge Yarı yele sin bar yarı yele min bar Nihal tuğanım deyip yaşarge Uzak güreşmesek haller bileşmesek yüreğerini bilmeyim işlerge Senin minim teregin, min senin teregin Yaşasak da türlü tübekte Gül şeşegin kıya, jimirle kıya Tuğan yaşı harşa yürekte Yarı yele sin bar, yarı yele min bar Nihal tuğanım deyip yaşarge Uzak güreşmesek haller bileşmesek yüreğerini bilmeyim nişlerge Yarı yele sin bar yarı yele min bar Nihal tuğanım deyip deşerge Uzak güreşmesek haller bileşmesek yüreğerini bilmeyim işlerge Yarı yele sin bar yarı yele min bar Nihal tuğanım deyip yaşarge Uzak güreşmesek haller bileşmesek yüreğerini bilmeyim işlerge Uzak güreşmesek haller bileşmesek yüreğerini bilmeyim nişlerge Рафикова Галия Рязап кызын матур юбилее белән ихластан бер туган апасы Нурия Рязаповна Гаранина, племянниклары Лилия, Рафис, Саша, Ирина да ихластан котлап җылы теләкләрен юллыйлар. Минем якын сеңелем һәм сөекле апабыз Иске Кулатка эшчеләр бистәсендә туып үсте. Озак еллар Үзәк район хастаханәсендә пешекче булып эшләде. Алтын куллы пешекче булганга, ул күп санлы юбилейлар, туйлар үткәрергә районда ярдәм итте. Авырлыклар аркылы булса да, ике батыр улларын үстереп, икесен дә укытып, олы тормышка чыгарырга ярдәм итте. Бүгенге көндә инде ике татлы кыз оныклары өчен яраткан әбекәй буларак та яшәп килә. Гомере буе сеңелем һәммәбезне дә бик җылы каршы алып озатып кала. Гомердә дә ярдәм сорап килсәң, кире кайтарып җибәрми. Хәленнән килгәнчә булышып тора. Хәзер дә әле ул еракларда йөреп, үз һөнәре буенча эшләп тора. Кадерле сеңелебез, сине олы гомер бәйрәмен белән котлыйбыз. Матур юбилееңдә хәерле, озын гомер, исәнлек, саулык, киләчәк картлыгыңны да кадер-хөрмәттә генә үткәрергә телибез. Туганнар дус, тату, үзара ярдәмләшеп, аралашып яшәгәндә авырлыклар да җиңелрәк үтә. Галия безнең дөрес, төпле киңәшләре тормышта маяк сыман булып, дөрес юл гел алда күрсәтте. Аның киң күңеллелегенә таң калабыз. Ул барыбызга да вакыт табып, кирәк чакта юата да, аңлата да белә дигәндәй. Без аның ныклыгына, шул ук вакытта сабырлыгына сокланабыз. Матур узган тормышларына карап, әле ярый шундый сеңелебез бар дип горурланабыз. Аш суя гынамы? Әйдә пөхтәлек, матурлык булдыругамы дисең? Безнең Галия безнең кулыннан килмәгән эше юк. Бүген туган көне белән котлап бары берне телибез: саулык. Анысы булса калганын булдырырбыз Алла теләсә. Без сине барыбыз да бик яратабыз. Бәйрәмеңдә шушы искиткеч матур җәй көннәре, изге хәбәрләр, шатлыклы яңалыклар гына алып килсен.
Сеңелкәебез, һәр чак шулай саф, күңелле сердәшебез, тугры ярдәмчебез булып кал. Озак еллар яшәвеңне телибез. Матур чагың бит Галия, уф диеп уфтанма әле. Кайда калды яшьлегең дип борылып карама әле. Калган инде яшьлек заман, тик күркәм бүгенгесе. Гөрләтеп, дәртле килештик яшисе дә яшисе. Ниләр телик юбилейга, бик күп алар теләкләр. Булсын бездән шигъри юллар, матур җырлар, бүләкләр. Алга таба һаман бергә күмәк булып яшиек. Юбилей безгә пустяк ул, яшен сыман яшниек. Хатның соңгы юлларында котлауларга кушабыз. Кайнар сәлам итеп сине матур җырга кушабыз. Хөрмәтле Галия Рязаповна, юбилеегез мөбарәк булсын. Якыннарыгызның музыкаль бүләге дә бары сезнең өчен яңгырый. Bulutlarga tasma uristirli yaşın Bulutlar üksep tüge aşı yaşın Tuğanlıkның bir üzülse oraları Tüzel olmaz erilip sıkırar yaraları Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek Şatlık kilse kaygı tiyse tuğan direk Tuğan bilen turmuş üzügürle bara Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek Şatlık kilse kaygı tiyse tuğan direk Tuğan bilen turmuş üzügürlep bara Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga Yaşın sifat yuvatsa da bulutlarını Bulmaz indi elekgidey жылытпаны Tuğan canlar tuğanlıklı yuğaltmasın Tuğan barda yatlar kilip yuvatmasın Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek Şatlık kilse kaygı tiyse tuğan direk Tuğan bilen turmuş üzügürlep bara Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek Şatlık kilse kaygı tiyse tuğan direk Tuğan bilen turmuş üzügürlep bara Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga Yaşın haman bulutlarını küzülep yürü Bulutlarını rencitkenin elle bilmi Tuğan bilen tuğanla şu kürkemi gadet Tuğan jibin üzmegenni küte cennet Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek Şatlık kilse kaygı tiyse tuğan direk Tuğan bilen turmuş üzügürlep bara Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek Şatlık kilse kaygı tiyse tuğan direk Tuğan bilen turmuş üzügürlep bara Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga Tuğan bilen turmuş üzügürlep bara Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga Тантаналы 2 бишлеле юбилеегез көнне Галия Рязаповна, дусларыгыз Галия Гаязовна, Равиля Мавияевна читтә калмыйча үз теләкләрен җиткерергә ашыгалар. Рус халкында китеп барган атны туктата ала торган, янган өйгә керә ала торган хатын-кызларны тасвирлаган шигъри юллар бар. Менә без дә үз дустыбыз Галия Рязаповнаны шундый юлларга туры килә торган холыклы хатын-кыз дип әйтер идек.
Гомере буе пешекчеләр тармагында булган дустыбыз көчле холкы, ярдәме аркылы бар казанышларына да үзе иреште. Ашык күңелле, шат, җырларга да, биергә дә оста булган хатынны районда белмәгән, хөрмәт итмәгән кеше дә юктыр. Атым хатын дибез үзара аның турында. Чөнки аның баскан җиреннән ут чыга, әйткән һәрбер сүзе кыйммәткә ия. Без шундый дустыбыз бар булуы белән горурланабыз. Ул күп дусларына да ярдәм итәргә тырыша. Кадерле дустыбыз, юбилеең матур җәйдә килде. 55 яшь ул күп түгел әле. Гомерләрнең асыл уртасы гына. Сиңа Раббым саулык исәнлек, озын, иманлы гомер бирсен. Балаларыңның казанышларына куанып, аларның хөрмәтен сизеп яшәсә идең. Туган кебек якын дуслар була, йөрәгеңне аңлый белүче. Шатлыгыңа ихлас сөенүче, кайгы сагышларына бүлүче. Бер кабымны бүлер дуслар була, синең өчен янып көюче. Өйелгәндә тормыш ваклыклары янып күреп сине сөюче. Горурланыр шундый дуслар була, ихтирамлы синең үзеңә. Һәр уңышка синең сөенә ул, гадилеге чыккан йөзенә. Минем шундый якын дускаем бар, мин бәхетле дустым син барга. Еллар аша күпме сыналганбыз, яшик бергә, барык гел алга. Самаварлы истәл артларында сер бүлешү дускай, әй рәхәт, кул күтәреп дуга кылыйк әле. Дуслык өчен Ходай мең рәхмәт. Котлы булсын дустым юбилеең, изге теләкләрне юллыйбыз. Әле ярый син бар безнең өчен, бик кадерле булган дустыбыз. Хөрмәтле Галия Рязаковна, бар изге теләкләргә дә чын күңелдән кушылып, дусларыгыз сайлаган музыкаль бүләкне тапшырабыз. Кабул итеп алыгыз. Күкләр миңа нинди эшләр өчен бүләк итеп сине тудырган. Бәхет бит ул синдәй дуслар белән атлап бару гомер юлыннан, атлап бару гомер юлыннан. Рәхмәт дустым аңлый белгәнеңә, бер сүзсез дә минем хәлемне. Андый дуслар сирәк очрый җирдә, шуңа алар газиз кадерле. Рәхмәт дустым аңлый белгәнеңә, бер сүзсез дә минем хәлемне. Андый дуслар сирәк очрый җирдә, шуңа алар газиз кадерле. Соңгы телем икмәкне дә хәтта бер-беребезгә әзер бирергә. Сине дустым телим һәр вакытта иң бәхетле итеп күрергә, иң бәхетле итеп күрергә. Рәхмәт дустым аңлый белгәнеңә, бер сүзсез дә минем хәлемне. Андый дуслар сирәк очрый җирдә, шуңа алар газиз кадерле. Рәхмәт дустым аңлый белгәнеңә, бер сүзсез дә минем хәлемне. Андый дуслар сирәк очрый җирдә, шуңа алар газиз кадерле. Син тормышта таянычым минем, син бит минем җылы кояшым. Шатлыктан һәм